Автобуска утырабыз, кайышларны эләктерәбез. Сырды мәктәбендә укучы 4 бала өчен бүгенге иртә башкача башланды. Алар укытучылар белән 7дә үк автобуска утырып күршедәге Яңа Кенәр мәктәбенә юл тота. Ара ерак түгел, 4 чакрым юлны алар 7-8 минутта узачак. Һәр әйберсе күңелгә якын, һәр әйберне үзебез кул белән тотып эшләгән, бик инде калдырып китү бик кызганыч кебекме инде. Физия Фәйзрахманова Сырды мәктәбендә үзе дә укыган, 30 ел балаларда укыта. Кичә түбә ишелгәч китап һәм башка уку әсбапларын чыгара. Бүген иртәдән үк җимерелгән бинаны чистарталар. Трактор арбасына мәктәп такталары, парталар, урындыклар төйләр. Түбәнең җимерелгән өлеше нәкъ менә сыйныф бүлмәсе янында урнашкан. Бәхеткә, бу мизгелдә мәктәптә балалар булмый. Әлеге урынга якын килергә рөхсәт итмиләр, чөнки күргәнегезчә түбә чыбыкларда гына эленеп тора. Аның җимерелүен әлеге диварның тышка таба янтаю белән аңлаталар. Бик кызганыч инде. Менеп китәбез менә. Бүтән дөнья тузгыды инде. Бер бинада башлангыч мәктәптә балалар бакчасы да урнашкан була. Анда йөргән 4 сабыйны иртәгедән Яңа Кенәр бакчасына йөртә башлыйлар. Миңа шалтыратып әйткәндә, мен мондай ук масштабтадыр дип тә уйламаган идем. Моңа инде берничә сәбәп бардыр дип беләбез. Чөнки инде 71 елда төзелгән здание, бер тапкырда монда ныклап төзекләндерү үткәрелмәде. Шул көннән бирле. Икенче сәбәп инде безнең февраль аенда бик салкыннар булды. Бәлки шушы температурада нык үзгәрешләрдә моңа тәэсир иткәннәрдер. 1 март көнне мәктәптә янгын куркынычсызлыгын тикшергән булалар. Диварда ярыклар табыла. 2 март мәктәп директоры бу хакта ата-аналарга җиткерә һәм балаларны күрше авылга укырга йөртергә тәкъдим итә. Тик алар моннан баш тарта. Бу факт документта теркәлгән. Ә ни өчен калдырырга теләгәнегез мәктәптә? Бу балалар бит кичкенә бит әле. Буларны озатып куярга кирәк, алып кайтырга кирәк. Башкарма комитетта бүген безгә бина буенча булган хилафлыкларны белмәдек дип ышандыралар. Җирле үзара органнарына андый хәбәрнең кергәне булмады бүгенге көнгә кадәр. Ләкин һәрбер мәктәп уку елына әзерлек чорында мондай тикшерүне үтә, һәрбер белгеч үзенең бәясен бирә, яраклымы бина уку елына, әзерме ул юкмы икән турында. Тикшерү вакытында да мондай кимчелекләр табылмаган, күрсәтелмәгән. Димәк, мәктәпне яңа уку елына августта кабул иткәннәр, кем аны ачарга рөхсәт биргән соң? Әгәр дә нәкъ ярты ел узгач, түбәсе генә җимерелеп калмыйча, дивары да авышкач. Моны хәзер район прокуратурасында ачыклыйлар. Хәзерге вакытта Арча районы прокуратурасы тикшерү алып бара. Белем бирү оешмасы һәм җирле хакимият эшчәнлегенә бәя биреләчәк. Әгәр дә җаваплы затларның гаебе ачыкланса, тиешле чара күреләчәк. Бик кызык, бу мәктәп бик матур. Ошыймы монда сиңа? Әйе. 2 елга инде безнең бу балалар үзебезнең Кенәр укучыларына кушылу карала һәм безнең класслар бүленәчәк. Һәм менә шушы безнең Физия Ахяровна бик тәҗрибәле укытучы ул. Бер классны без шуңа тапшырачакбыз. Ул эшсез калмаячак. Сырды мәктәбенең язмышы әлегә билгеле түгел. Махсус муниципаль комиссия тикшерү үткәрергә тиеш. Менә шушы документлар булганнан соң, шушы нәтиҗәләр ясалганнан соң, инде бинаның алга таба язмышы хәл ителәчәк. Без инде үзебез уйлыйбыз, бина сүтелергә тиештер дип. Арча районыннан Айгөл Бәдретдинова, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.